Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Аднаның иң матур, иң изге көне дип саналган җомга иртәсендә сезнең белән туры эфирдә мин Назым Сәфәров булырмын. Алар үз чорында бармак белән санарлык иде. Аларны бөтен җирдә дә көтеп алдылар, яраттылар һәм бүген дә яраталар. Чөнки алар бүген дә үз кыйбалаларына тугрылыкны югалтмыйча, фидакарларча халкыбызга хезмәт итүләрендә. Шундый сөйкем сөякләребезнең берсен без бүген студиягә кунак итеп чакырдык. Клара Әкрам кызы Хайретдинова 1948 елның 27 июлендә Биектау районының Өнсе авылында туган. Урта белемне Биектауда ала. Әнисенең теләге буенча Казан дәүләт педагогия институтына укырга керә. Үзешчән сәнгатьтә катнаша, Татар дәүләт филармониясе үткәргән конкурсны үтеп, Мәскәүгә Бөтен Союз эстрада сәнгате иҗат остаханәсенә укырга керә. Аның кайтып Казанда филармониягә эшкә керә. Казан дәүләт консерваториясын тәмамлаганнан соң 26 ел дәвамында Татар дәүләт опера һәм балет театры солисты булып эшли. 1997 елдан башлап Казан дәүләт консерваториясының ялгыз җырлау кафедрасы укытучысы, профессор. Россиянең ат казанган Татарстанның халык артисты. Кызы Айгөл Мәскәүдә музыкаль радиода эшли. Хайырлы көн, Клара ханым. Хайырлы көн. Вакыт тауып бетерешләрегезне ташлап, иртәнге студияга килү өчен рәхмәт беренче. Дәресне калдырып килдем. Шундый булсыз, кушкан ши торган бу. Безнең халыкта артистларга карата, бигрәк тә авыл җирендә яшәүчеләрдә җиңел холыклы кешеләрнең һөнәре дип карау каралган, әйме? Артист булсаң инде син теге ышанычлы кеше түгел дип. Ул әле бүген дә бетмәгән миңа калса ул. Менә сез артистлардан гына түгел инде хәзер. Менә сез ул вакытта әнигезнең миңа артист кирәкми дип әйтеп торуына карамастан артистлыкка киткәнсез. Әни ничек кабул итте бу нәрсәне? Мин әзрәк үҗәтлерәк булдым микән инде. Беренче курсны бетергәч, педагогия институтында РТО бүлеге бар иде. Ул рус теле укытучыларын татар мәктәпләренә әзерләп торган факультетта. Мин бүлектә укыдым. Беренче курсны бетергәч, мине җырлаганны ишетеп тормайды. Чакырдылар вертолет заводының клубыннан концерт бригадасы белән чыгарга. Менә шуларда этәргеч булгандыра җәй буе концертлар белән җирдек. Шуннан соң менә шушы нидән соң концертлардан соң кечкене булды, икенче курска күчкән иде инде. Филармониягә белдерү килде, яшьләре җыялар Мәскәү студиясына дип. Мин әле ул вакытта газетны кызлар укыдылар да, миннән башка да җырчылар күп булыр дип уйламадым. Аннан соң ничектер күңелем белән барга булдым инде шунда тыңланырга. Тыңландым, алдылар. Институтны нишәтәсез ди, мен әйтәм, алсалар китәм. Әнигә әйтмәдем. Бөтен эшләрем беткәч, документларны алгач, Мәскәүгә китәсе әз генә вакыт калгач, әнигә әйттем, мин Мәскәүгә китәм, институтны ташладым дип. Әнинең күзе кайранга зурайып китте. Бик каты күңеле бик рәнҗегәндер дә инде бәлкем. Миңа артист кирәкми генә диде. Миңа кирәк укытучы ди. Инде хәзер соңгы вакытта бер әйтте инде ул. Инде үзем ялгышлыгын таныйм. Таныды. Минем шундый кыз үстергәсен инде сәхнәгә чыгып әйтте инде. Хәзер менә Клара Хайретдиновна әнисе дип әйттеләр. Мин дә горурланам. Менә шуңа күрә хәзер укытырга кергән иде. Менә укытучы булып киттем инде. Укытам. Бары укытучы булып калдыгыз. Сәхнә барыбер дә көнче дип әйтәләр, әйме? Ул үзең генә яратканны ярата, әйме? Сәхнә генә түгел, менә иҗат дип әйтәбез инде. Менә шушы сәхнә иҗат сезнең дә шәхси тормышыгызны икенче планга калдырды дип әйтә аласызмы? Менә безне бер теге группа дип әйтәм инде, Рима, Рабига, Зинур Нурмөхәммәдов, мин 4 җырчы, сөйләүчеләр дә бар, биючеләр дә бар. 12-13 кеше Мәскәүдә 2 елга якын студияда укыдык. Анда менә бүгенге көндә сәхнәгә чыгып, ничек үзеңне тотарга, ничек итеп җырларга, җырлый торган әсәрнең эчтәлегенә кереп аңлатып, менә 2 елда сәхнәдә менә бүген артист итеп әзерлиләр иде инде. Анда безгә пантомимада керәдер, биюдә керәдер, күп сценическое движение дип әйтәләр иде инде. Менә шундый иртәдән уңга киләдер, кичке 5-кә хәтле көне буе студияда үзенең вакыты үтәдер. Ул бер генә көн ялгы көне иде. Казанга кайттык, безнең яшьләргә
үзебезгә бригада әзерләделәр, аппаратура бирделәр, киемнәр безгә матур тектерделәр, алдылар. Безнең яшьләр, без яңалык булдык ул заманыбыз өчен. Аннан соң без Рима белән дуэтта җырладык. Вакытта әле андай дуэтлар юк иде безнең сәхнәдә. Менә шулай итеп безнең яшьләргә шундый мөмкинчелек ачылды. Сәхнә сезне йотты булып чыга бит инде. Менә шуның белән кирип киттек. Кайтышка безне уже әзерләп районнарга, шәһәрләргә җибәрделәр. Без хайран гына эшләп, бик күп теге башта әзрәк кенә теге безгә кул чабу элек артистлар караганда кимерәк чабалар иде. Ләкин тара-бара яши-яши, җырлый-җырлый, сәхнәдә эшли-эшли, безнең дә үзебезнең тамашачылар була башлады. Матурна кабул итәләр иде. Аннан соң тара-бара без Рима белән, аннан соң Ганус безнең бар иде, Даминов бас. Biz işe çıktık rayonlarga. Zinurga özüne ayrım, onun özünün brigadası idi. Lakin mene nişiktir mena oku көңіле кіріп қалған, менға Герой плач винограда, ол танылған жыршы тенор, ол біздің яқтардан шыққан, Юдин яғынан мекен, ол студияда вақытта Жигановқа хат yazған еді. Оқырға кірі тұрында Жигановқа. Мен енді ойладым, айтам, жыршы өз кіші біле креатиш. Бармадым шул хат бән, жыртып ташадым мен. Ләкин нәш ол көңіле кіріп қалған, ол айтады, Клара, у тебя академический голос, тебе надо учиться, деп айтып тұрған еді. Білмеймін, нәрседер етергеш болды енді, 2 елға яқын ішлегеш, тұттым да консерваторияға кетерге болдым. Концерттан қайтып кетіп болмай, кешке сұрап қайтып кеттім, алдылар хәзірлік группасына ғана. Хәзір кішкене қайтым, кетерге филармонияда. Өзі біздің художество жетекшісі айты, тауышын ғайбет болған болса, бірінші курс қалған болырлар еді. Сым айты, менің училище білемем жоқ, мен айты. Аңға қарама, документсіз біріне салғыныша, тағы шында кескі бұрылыш жасап кеттім мен консерваторияға. Оқығанда консерваторияда мен оңытым оқытышыма. Менің ең тілеген оқытышым Ласко турында көп ишеткен еді, шуның классына. Шуны лектегіз емен? Бірінші елларына аның классында бола алмадым. Бик ауырлық білен, ишекті білен келіп, үшінші курста мен аңа жылы-жылы, мен оқымайым, кетем, мен сіздеген оқарға тілем. Мен шулай айтып, кішке аның классына көштім. Енді шуның бәрі оңдым. Аңар ғымыр бойы рәхмәтлі оқытышыма. Ол біздің менің кеңіміне оқытышы түгіл. Венера Ганиевна қада, Зиле Сунгатуллин, Вафираны қында, Ренат Ибрагимов қада бек болушы, Светлана Азиевна Жигановның қызы, аның қызы оқытадыр жырдан 2 класс алып барады. Bütün kişiye yardım etdi. Мен шунда оқытушы. Клара апа, сіздің заманда Гүлжамалны музыкаль инструментларсыз жырлаған кіші, еме? Сирек жырлары ул вакытта. Ул вакытта да хәзердә миңа калса, хәзер бөтенләй юк та, еме? Хәзер юк. Менә шушындый оста кеше менә бүгенге җыручыларны дип әйтәбез, җырчыларны дип әйтәләр, җыручыларның тыңлаганда йөрәгегез әрнеме? Мен нәрсә әйтәсем килә. Консерватория бетергәндә мин Сибилә Чәчәк белән 8 әсәр кирәк иде. Шуның 7-сен генә җырлады. Хәзер алай җырламыйлар, кимрәк җырлыйлар. Наталья Дмитриевна Шпиллер Мәскәүдә бик зур җырчы, зур театрның солисткасы, ул безнең председатель иде. Шул вакытта Сибилә Чәчәкне җырлагач, укытучым әйтте, нас народная песня исполнение в европейской манере дип. Ничектер аның аңлавынча булгандыр инде ул. Ләкин менә балачак авылда үселде. Шуңа күрә күңелгә кергән. Анасын без инде үстек бит Илһам абыйларны күбрәк тыңлап. Рәхим Куловның җырлавын тавышын бик ярата. Аны бик матур итә тавышы, темпераматур иде. Әлфия апаларын тыңлап үстек. Күрәсең күңелгә кергәндер. Чөнки мен теге тумыштан авылда тордым дип әйтә алмыйм. Менә шулай укый күңел менә берсен ишетәсе, икенчесен ишетәсе, үзенчәрәк үзенең күңелдә узак җиртеп, аннан соң менә безнең театрда эшли башлагач, Шаляпин фестиваленең гала концерты була торган иде. Аңа хәтле мин 20 минутлык Мәскәүгә Останкино телевидениесына минем Рушания Кадырова чыгарды 20 минутлык концертны. Анда барысы да халык җырлары, шулар арасында Гөлҗамал да иде. Гөлҗамалны мин яздырдым радиода, бер ханым әйтте миңа, ул да бармы иде инструментсыз. Мен ничек бармасын, калды иде шулай торып.
Менә бит кирәге килеп чыкты. Шәләпәскә фестивальдә беренче тапкыр сорадылар акапельный җырларга Гөлҗамалны. Мин ярар дидем. Чөнки татарча бер нәрсәдә башкара алмый дип әйтмәсеннәр дип уйладым инде мин. Нишәп җырламаска чыгып җырладым. Ул вакытта безнең театрның акустикасы искиткеч ул. Рәсәйдә берничә театрда гына шундый яхшы акустикалы театр иде ул безнең. Бик яхшы кабул иттеләр. Икенче елга тагын sıradılar. Yarar dedim. Anası 3-cü yıl daha gala konsertda açıp jiberge Tatar Jırgıl Jamal bilen. Ana hatta jırın alıştırra kerek bolganları. Bir jır aytты инде. Неприлично уже, это до 3 раз можно. Шулай дидим. Şu менә шушы Гөлҗамал белән. Бүгенге яшьләргә карап нәрсә бит аласыз? Ой, бүгенге яшьләрдә мин теге үземнең укучыларны бик каты яраткач, аларны яхшы җырларга өйрәтергә тырышкач, башка җырчыларны инде бит теге ишетмим дә, күрмим дә дип әйтергә мөмкин, бигрәк тә теге эстрада дигән. Чөнки хәзер мөмкинчелек ачылды. Микрофон бөтен тавышы бармы, юкмы, ничек җырлый? Барысы да җырлый. Җырласын, сәхнә зур, бөтен кешегә урын җитә. Шуңа күрә халыкчан җырлый торган менә бик матур җырлыйлар. Илүсә, Сакмасулар, нидә колледжда укыганда да, консерваториягә кергәндә дә халыкчан җырлый. Гарди Исламов халыкча. Уш Кәримова турында мин Алина турында әйтеп бетерсә, ул шул хәтле талантлы, шул хәтле менә җирәк белән җырлый торган. Ул бик сирәк була, бик талантлы кыз. Бар ул. Дәвамчылар бар. Бар. Менә пәнҗешәмбе була. Булды Илдар Абдразаков концертында булдым. Мин мондай концертны күптән күргәнем юк. Әлбәттә, шундый концертлардан соң башка концертлар минем өчен тыңлап торган минем вакытым да юк бердән әйтергә. Искиткеч, микрофонсыз, оркестр белән башка милләтнеке итальянча да, французча да җырлады. Шаккатырлык концерт булды. Халыкны китмәстән менә әйтәм, алмачырга да урын юк иде залда. Менә халык димәктән тамашачыны без битендек үзебез тәрбияләргә тиеш. Яраталар тәрбияләйбез, ләкин мондый мисаллар белән тәрбияләсәм бер хәл. Ләкин такмак белән, иштиенлек җырлар белән тәрбияләүдә бит бик зур көч белән бара. Менә ничек каршы торырга моңа? Мин инде бәхетле заманга эләктем. Чөнки без композитор әсәрләрен җырладык. Зур язучыларның сүзләренә язылган җырлар бик күп иде. Музафаровлар, Хусны Валиуллин, Фасил абый, Мирсәет Яруллин, Исмай абыйлар. Искиткеч аларның җырлары әсәрләре калды. Мин әйтмим, теге гел нафталинны җырлар гына булырга тиеш. Яшьләр дә язсыннар. Ләкин алар барса сикерә. Җырны эчтәлеген халыкка җиткереп, кирәк белән җырлау дигән әйбер бетте. Бар да би. Сәхнә бәлки шулай кирәктер, белмим. Мин ялгышамдыр. Без артта калганбыздыр иде, шулайдыр. Кайсы вакытта менә матур җырлый торган җырчыларны тыңлыйсы килә. Әле менә мин ял иткән вакытта телевизорны программаны алыштырып, бер заманда бер кыз җырлый. Матур гына әйтеп. Сагынам дусларым дигән җырны. Бу мәйтә кая моның тавышы тану? Кая ишеткәне бар бу кызның мәйтәм. Сагынбаева булып чыкты бу. Баян белән утырган, диде телевизордан тыңладым. Искиткеч матур итеп халыкча җырлады шул җырны. Булдыралар, мөмкинлекләре бар. Халыкны әзрәккә тәрбияләргә кирәк. Такмагы да булсын. Бит атырганда булсын. Урыны белән, әйме? Урыны белән гел андыйга гына күчеп белмим иде. Гел кулчау алар бит җыртыңламыйлар бит. Менә шул сикергән артистларга карап кына утыралар. Кызганча каршы тапшыруыбыз азагына якынлашты. Калар ханым. Сөйләшәсезләр күп әле. Алла берсә тагын очрашырга насыйп булсын. Алла берсә. Марсель Пруст сорауларына күчәбез. Әйе. Иратларда сез югары бәя торган сыйфат нинди? Теге ничектә урышлар әйтмешә порядочность. И сарам булмасына. И курыкканым шул. Хатын кызларда? Хатын кызларда да шул ук. Ул бит ирләргә генә хас булырга тиеш түгел, порядочность. Аннан соң ярдәмле. Хатын кыз бигрәк тә нечкә күңелле. Теге тормыш алып барганда идәге эшендә эшләргә ала бит элгәрә бөтен җиргә дә. Тормыш девизыгыз. Ничек дип әйтәм инде? Кешегә начарлык эшләмәскә. Кешене ничек дип әйтәм инде, теге гайбәтен сатмаска.
Бу бер дә сөйләшмичә булмый торгандыр инде тормышта. Ләкин мин күбесенчә үземнекен генә сөйләп күрәм. Бәлки ардара торгандыр кайсы вакытта. Кешедә эшем юк минем. Мин үземнекен менә класска кереп утырдым. Шунда мин 3-4 сәгать чыкмыйча утырам. Минем кеше сөйләшергә вакытым да юк. Кайтам да үзем җырлап утырам шулар белән. Рәхмәт, менә шулай җырлап яшәргә насыйп булсын. Амин, шулай булсын. Шулай булсын. Әле шуны әйтәсем килә, 1 декабрьдә минем юбилейга багышланган кичә булырга тиеш үзебезнең концерт залында, Сәйдәшев залында. Чакырабыз, әйме? Исән сау. Шунда очрашырга насыйп булсын. Алла бирсә, Алла бирсә. Сезнең үзегезне ишеткәч, хәзер җырыгызны да әлбәттә тыңлап китәрләр. Соңыннан безнең тапшыру азагында тапшыруга килүегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт үзегезгә чакырганыгыз өчен. Тамашачыларга мин тормыш агымына ияреп түгел, бүгенге кунагыбыз Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Клара Хәйретдинова шикелле үз дигәнеңә ирешеп яшәргә язсай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.